Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Марат Хулиуллин. Исәнмесез? Что такое дорожное движение? Дорожное движение – это правило. Юл иминлеге балалар күзлегеннән. Прививаются добровольно с 12 до 15 лет. Район башлыгы актуаль проблемаларны күтәрде. В этой коллекции порядка 130 штук. Бөгелмә шәһәре күкрәк билгесендә. Вакцинация һәм каршы тарту район башлыгы Тимур Нагмановның Instagram аккаунтында узган чиратта туры эфирның төп темалары әнә шулар булды. Тулырак Алсу Нуриева. Здравствуйте, уважаемые альметьевцы. Начинаем эфир. Эфирның беренче темасы ишегалларын кардан чистарту булды. Район башлыгы январь аенда 350 ишегалды чистартылганын, күпчелегенең хәтта берничә тапкыр чистартылганын билгеләп үтте. Нәтиҗәдә 1200 КАМАЗдан артык кар чыгарылган һәм бу эшкә 40-ка якын техника җәлеп ителгән. ГУАД наш продолжает активно работу по очистке. Безнең ГУАД актив рәвештә гомуми файдаланудагы юлларны, тротуарларны чистарту эшен дәвам итә. Тәүлек әйләнәсе эш алып барыла. Январь аенда ГУАД 6000 га якын КАМАЗ кар чыгарган. Из города было вывезено только ГУАДом почти 6000 КАМАЗов снега. Это реально очень большая цифра. Тимур Нагманов билгеләп үткәнчә, якын атнада җылыну көтелә. Шуңа күрә 1 февральдән йорт түбәләрен боздан чистарту башланды. Эфирның тагын бер мөһим темасы – балалар вакцинациясе. Әлмәт районында яшүсмерләр өчен беренче вакцина партиясын 50 дозаны 2 көн эчендә кулланганнар. Прививкага барлыгы 267 баланың әтиәннәре гариза язган. Бу хакта тур эфирның икенче өлешендә Әлмәт балалар шәһәр хастаханәсенең поликлиника эше буенча баш табиб урынбасары Тамара Черемисина хәбәр итте. Прививаются добровольно. Прививка ирекле рәвештә ясала. 12-дән 15 яшькә кадәр әтиән ризалыгы кирәк. 15-18 яшь үсмерләр үзләре ризалык белдерә ала. С 15 до 18 лет подписывают согласие сами подростки. Яңа штамм балик булмаганнар арасында бик тиз тарала дип ассызыклады район башлыгы. Һәм авыруның беренче билгеләре булганда сәламәт булганнар белән аралашуны катгый чикләргә өндәде. Авыруларның кискен артуы фонында балаларны тулысынча уку процессынан читләтмәс өчен һәр сыйныфта вазгыятны аерым күзәтәләр. Тамара Черемисина хәзерге вакытта мәктәп укучылары күбрәк авырый дип билгеләп үтте. 60% от числа заболевших детей составляют... Авыру балалар санының 60%-ын мәктәп укучылары тәшкил итә. Бүгенге көндә 253 сыйныф ябылган һәм 5000-нән артык укучы күзәтү астында. У нас находится на лечении и под наблюдением. Алсу Нуриева, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Аңа кадәр Тимур Нагманов Әлмәт яшьләре активистлары белән очрашты. Әлмәт югары уку йортлары һәм урта махсус уку йортлары студентлары Әлмәт политехника техникумы базасында урнашкан IT-куб балаларга цифрлы белем бирү үзәгендә район башлыгына кызыксындырган сорауларын бирә алдылар. А ты в каком классе сейчас? В третьем. В третьем. И тебе уже интересно это все, да? Дома есть компьютер? Прям полноценный, настоящий? Да. Что на нем делаешь? Скретч играю. Уроки делаю. Район башлыгының Әлмәт политехник техникумына визиты IT-куб үзәгеннән башланды. Балаларга цифрлы белем бирү үзәге 2020 елда ачылган иде. Ул Мәгариф милли проектының цифрлы белем бирү мөхите федераль программасы кысаларында мөмкин булды. Балаларга өстәмә белем бирүнең инновацион мәйданчыгы программалаштыру өлкәсендә күнекмәләрне үстерү юнәлешендә эшли. Биредә 8 яшьтән 17 яшькәчә балалар мобиль эшләнмә һәм төрле кушымталар эшләү, системалы идарә итү, кибергигиена һәм зур күрсәткечләр белән эшләү, алгоритмика һәм логика нигезләре буенча шөгыльләнә. Тимур Нагмановны уку йортының төп белгечләр әзерлеге эшчәнлеге белән дә таныштырдылар. Район башлыгы белән очрашуга килгән студентлар активы исә түгәрәк өстәл артында калабызның бүгенгесе һәм киләчәге хакында сөйләште. Әлмәт физик культура коллегияте студенты Виктория Назарова коллегияте төзекләндерү эшләре өчен район башлыгына рәхмәт белдерде. Үзенең мөрәҗәгатендә ул җиңел атлетика белән шөгыльләнүче студентлар өчен манеж сорады, чөнки хәзерге вакытта аларга спорт белән шөгыльләнү өчен мәйданчыклар табу кыен. Действительно, у студентов нет площадки своей. Есть потребность. Әлмәт музыка коллегияте студенты Азария Зарипова да иҗади уку йортында укучылар өчен генә түгел, музыка яратучы әлмәтләрен дә гозерен җиткерде. Калабызда сыйфатлы көй яңгыратыр һәм ишетер өчен биек түшәмле акустик зал җитми. Тимур Дмитриевич бу фикер белән килеште, әмма шартлар тудырылган очракта атна саен студентлардан концерт куячагына вәгъдә алды. В перспективе давайте смотреть МЦ Горького как вариант. А сегодня уже прям после с Ильнур не боитесь? Вот с ним прям сразу можно в МЦ Горького, молодежный центр проехать.
Булачак медицина белгечләре исә уку барышында бик кирәк булган заманча анатомик өстәл сорады. Моннан тыш студентлар җәмәгать транспорты, яшьләрнең иҗтимагый күңел ачу үзәкләре җитмәү турында да фикер алышты. Әлбәттә, очрашуда катнашкан актив яшьләр калабызда тудырылган мөмкинлекләре өчен дә рәхмәт сүзләрен кызганмады. Очрашу азагында район башлыгы Тимур Нугманов түгәрәк өстәлдә катнашучыларның барысына да студентларга уку һәм иҗат процессына намуслы караулары, актив эшчәнлеге һәм студентларны үстерү өчен рәхмәт белдерде. Радифа Нугманова, Милена Валиева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Аварияларын кисәтү максатыннан балалар катнашында дәүләт автоинспекциясе һәм юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләре шәһәрнең уку оешмаларында ата-аналар белән профилактик эш алып баралар. Аларга ярдәм түбән мактаманың Тирәк балалар бакчасы да кушылды. Алия Байрамалова дәвам итә. Акция гадәти булмаган рәвештә узды. Балалар инспекторларга гына түгел, безгә дә булыштылар. Алар машина йөртүчеләрдән интервью алдылар. Балалар машина йөртүчеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүләрен тикшерде. Что такое дорожное движение? Дорожное движение – это правила передвижения по участку дороги. Билось ли вам нарушать правила дорожного движения? Ну, возможно, да. Почему? Ну, скоростное передвижение возможно. Юл транспорт хәрәкәтләре саны буенча Россия алдынгы урыннарның берсен били. Шул ук вакытта балалар катнашындагы авариялар саны елдан-ел кимеми. Балалар әле аварияларның потенциаль куркынычын бәяли алмый. Аларның юл һәм автомобиль алдында куркуы юк. ЮХИДИ хезмәткәрләре балаларны юл йөрү кагыйдәләренә кечкенәдән өйрәтү яклы. Моның өчен балалар бакчаларында шундый очрашулар уздырыла да. Чөнки профилактик чаралар гына юл транспорт хәрәкәтләре корбаннарының санын киметергә һәм берничә йөз бала гомерен саклап калырга мөмкин ди белгечләр. Ата-аналар моның белән килешә. С самого сознательного возраста, когда ребенок уже как бы пошел в садик или пешком гуляешь, то предупреждаешь ребенка о безопасности, то, что нужно посмотреть. Бала бакчага йөри, аңлый башлагач, баланың куркынычсызлык турында кисәтә башладык. Юлны дөрес итеп, алдан як-ягына карап, автомобиль булмаган вакытта гына чыгарга кирәклеген аңлатабыз. Машинада барганда кызыл светофорга туктарга кирәк, сорыга әзерләнергә һәм бары яшел төс янгач кына барырга икәнен күрсәтәбез. Шулай ук җәяүләр юлы буйлап барганда да. Зеленый, также пешком, когда пешеходный переход переходишь, все объясняешь эти моменты. Во-первых, хочу сказать, что у нас в садике очень хорошая подготовка ко всему. Безнең балалар бакчасында әзерлек бик әйбәт. Тәрбиячеләр барысын да аңлата. Хәтта балаларның безнең хаталар табу очраклары да булгалый. Кайчагында стоп линиядән чыгасың, яки башка юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозсаң да, алар кисәтүләр ясыйлар. Безне бакчада башкача өйрәттеләр диләр. Другой воспитатель, вот она учила нас вот так вот делать, вот так вот нужно делать. Балалар бакчасында тәрбияләнүчеләрнең әниләре дә викторинада катнашты. Ул 5 конкурстан торды. Алар баланы автокреслода дөрес утырту, юл йөрү кагыйдәләрен белүләрен күрсәтте. Командаларны юл хәрәкәте иминлеге территориаль идарәсенең профилактика бүлеге начальнигы Лилия Рафигуллина һәм Әлмәт башкарма комитетының гомуми бүлеге баш белгечесе Лейсан Демьянова бәяләде. Конкурс нәтиҗәләре буенча дуслык җиңде. Викторинада катнашучыларның барысына да истәлекле бүләкләр тапшырылды. Алия Байрамалова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Значыклар, аларны барлык газета киоскаларына сата иделәр. Элек алар белән эштә һәм укуда аерылып торучыларның бүләкләү традициядә иде. Ә коллекционерлар исә кирәкле экземплярларны еллар дәвамында эзли торган иде. Ә хәзер значыклар тарихның бер өлеше. Бөгелмә ел язмасы Хәрия фонды җитәкчесе Владимир Минеев та шулай дип саный. Һәм Бөгелмә шәһәре белән бәйле булган тулы бер коллекция җыя. Коллекцияны безнең төшерү төркеме күреп кайтты. Агүл Шәрәфиева сөйли. Владимир Минеев коллекциясында иң кадерле значок Бөгелмә автоюллар идарәсе значогы. Коллекцияның хуҗасы аны аукционда сатып алырга теләгән 12 кешедән сатып алган. Значокның бәясе 180 сумнан 2500 сумга кадәр күтәрелгән. В этой коллекции порядка 130 штук. Вот. Они охватывают где-то 70 предприятий, которые в свое время выпускали значки в ходе своей истории развития. Ну, поэтому, мне кажется, бугульминцам будет интересно. Коллекцияда иң аңлаешсыз значок орден рәвешендә ясалган. Владимир Минеев аны интернеттан тапкан һәм сатып алган. Значокта Бөгелмә гербы Спартак спорт клубы символикасы белән бергә төшерелгән. Бу элемтә әлегә сер булып кала. Коллекционер барлык значоклар турында мәгълүмат җыя. Бу бөгелмәлеләр өчен кызыклы булачак ди ул. Шәһәр халкы мондый коллекция турында ишеткәч, вакыт-вакыт аларны килеп тә карый. Владимир Иванович я знаю довольно-таки давно.
Хочу сказать, его подход такой интересный во всех направлениях его творчества. Да. Наслышана была его собрание коллекции по значкам именно нашего, как говорится, города и района, да, его история развития, увидеть уже воочию эту коллекцию довольно-таки очень интересную и еще раз окунуться в то былые времена того времени нашей Бугульмы, да, и, скажем, вспомнить наш город исторический и очень довольно-таки интересный. Владимир Миняев значокларга ауны 4 ел элек башлаган. Коллекционерга ярдәмгә китапхана, музей, архив хезмәткәрләре, уку йортлары студентлары килә. Тиздән яңа каталог дөнья күрәчәк. Он называется «История Бугульмы в значках и медалях», где будет представлен знак того или иного предприятия, краткая его история. Конечно, сейчас идет большая работа по розыску архивных материалов. Это работа большая, трудная. И надеемся на помощь бугульминцев, которые работали на этих предприятиях. Мало кто знает, что Бугульминский механический завод в годы своего развития, расцвета поставлял свою продукцию в 33 страны мира. Поэтому, я думаю, для бугульминцев это тоже будет той новостью, которая поднимет в глаза статус нашего города. Каталогта бөгелмәләр фарфор заводы, ликер аракы заводы һәм башка ябылган предприятиеләр турында мәгълүмат таба алачак. Аны ел азагына кадәр ясап бетерергә планлаштыралар. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Әлмәт, Луч телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Марат Хәлиуллин һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз.